الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أغمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما Барлык галәмнәрне, бөтен барлыкны юктан бар кылып, иксез, чиксез ризыклар, нигъмәтләр эчендә яшәтүче Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә галәмгә рәхмәт буларак җибәрелгән сөекле пәйгамбәребезгә, ахырзаман пәйгамбәренә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Вә мә арсалнәкә илля рахмәтән лил аләмин. Ни өчен рәхмәт буларак? Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм рәхимле булып һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән иңдерелгән Коръәнне алып килеп безгә мәрхәмәт күрсәтте. Кем шушы Коръән юлына керсә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең юлына керсә, аның бер хадисен ишетеп, аңа ябышса, шушының белән гамәл кылырга тырышса, бу кешегә Аллаһының рәхмәте килде дигән сүз. Әгәр дә кире какмый торган булса, әлбәттә. Шушы аятларны, хадисләрне кабул итеп, шуның белән гамәл кылса, бу кешегә Аллаһының рәхмәте булды һәм бу кеше туры юлга күнелде. Менә җәмәгать Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләре турында сөйлибез. Ва ин тагудду нигъмәталлаһи ла тухсуһа. Әгәр саный китсәгез Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен, без хәтта аны санап бетерә алмыйбыз үзебезнең гәүдәбездә дә. Бүтән тирә-якка барырга түгел. Без аны санап бетерә алмыйбыз үзебезнең гәүдәбездә генә дә. Миллиардларга да алмаштырмый торган күзебез бар. Колагыбыз бар, телебез бар. Миллиардларга да алмаштырмый торган бернинди гипер, бернинди супермаркетларда да сатылмый торган, бернинди клиникаларда да сатылмый торган акыл нигъмәте бар. Икешәр дипломны кызыл дипломга университет бетергән кешеләр дә кайвакытта акылсыз калалар, ике дипломнары шушында тора. Гыйлем дә юк, акыл да юк. Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтләре иксез-чиксез. Менә җәмәгать шушы акыллы булган бәндәләргә Аллаһ Тәгалә бирде тагын динне. Бу җәмәгать иң зур нигъмәт. Акыл, күз, тел, колак һәм башкалар кәферләрдә дә бар. Аллаһ Тәгалә бирде аларга. Ләкин үзенең яраткан кешеләренә Аллаһ Тәгалә бирде динне. Шуннан белеп була. Менә җәмәгать шуның өчен без чиксез шөкерләр кылырга тиешлебез Аллаһ Тәгаләгә. Исебезгә төшерик әле, җәмәгать, теге хәдисне. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм төнлә намазда аягүрә басып, сүрә артыннан сүрә укып, елап, аяк табаннары шешеп, ярылган вакытларында нәрсә дип әйткән анарга Гаишә радияллаһу анha? Әй Аллаһының илчесе, син үзең белеп торасың, мин дә беләм, башкалар да белә, чөнки Коръәндә әйтә Аллаһы Тәгалә, Лиягъфираллаһу ләкә мә тәкаддәмә мин зәмбикә вә мә тәаххар. Электәге булган гөнаһларыңны да, хәзергеләрен, хәзергеләрен дә, киләчәктәгеләрен дә гафу итте Аллаһы Тәгалә ди. Ни өчен шуның кадәр үзеңне азаплыйсың дигән формада сорау бирә. Ничек дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям? Безгә әгәр берәрсе әйтсә әле, берәр пәйгамбәр мәсәлән әйтте ди. Синең электәге гөнаһларың гафу ителде, киләчәктәгеләр дә гафу ителде ди. Ни кыланырга белмәс идек. Тәкәбберләнү, гаҗәпләнү үзең белән. Һәм хәтта минем барыбер гөнаһларым гафу ителгән дип әйтеп, намазларга да, уразаларга да кимчелек китерер идек. Ә пәйгамбәребезнең җавабын карагыз, җәмәгать. Әфәлә акуну габдән шакуран? Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм җавап биреп әйтә, Гайшә, әй Гайшә. Менә бу әйбәт нәрсә түгел инде, җәмәгать, телефоннарны кабызып калдыру. Музыка тыңлап торып булмый бит инде менә хәзер җомга вакытында. Торып сүндерегез инде кемнеке? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Әфәлә акуну абдан шакуран?" Мин шөкер итүче булмаска тиеш инде, инде шуны белә торып, ди Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушыны белә торып, шушының белә торып, гөнаһларымның гафу ителгәнлеген белә торып, ди. Ничек иттереп инде мин шөкер итмим, ди. Әгәр дә безне җәмәгать сайлап алып, менә безне җомгага китергән икән шушы урынга, ни кадәрле без бәхетле. Бернинди дөнья байлыгы да кирәкми. Карагыз, җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм хәтта иртәнге намазның ике рәкәгать сөннәте хакында нәрсә дип әйтә? Ракагатәйл фәҗр хайрун минәд-дунья ва фиһа дип. Иртәнге намазның фарызы түгел, җәмәгать. Әле фарызына барып җитмәгән, әле сөннәт. Ике рәкәгать сөннәте ди. Дөньядан һәм бөтен дөньяда булган бөтен байлык Барысыннан да хәерлерәк. Нинди зур нигъмәт эчендә без. Шуңа күрә җәмәгать Аллаһ Тәгалә үзенең яраткан кешесенә кешесен туры юлга бастыра. Намазлы итә. Коръән укучы итә, намаз намазга йөрүче итә, мәчетне яратучы итә. Коръән укучы итә, садака бирүче кыла, хаҗга баручы һәм һич югы хаҗга бару белән хыялланучы була. Әгәр булдыра алмаса, бу Аллаһ Тәгаләнең олы бер нигъмәте. Бу һидаят дип атала, җәмәгать. Һидаят. Юнус сүрәсен карыйк, җәмәгать. Юнус сүрәсендә 57 һәм 58 аятләре Ничек дип әйтә Аллаһ Тәгалә? Я әйюһәннас, әй кешеләр ди. Монда җәмәгать я әйюһәлләзина аману дими, әй мөмин мөселманнар дими. Барлык дөньядагы барлык кешеләргә мөрәҗәгать итә. Менә дөньяда нинди милләт кенә милләт булмасын, Бөтен телләргә тәрҗемә ителгән Коръән. Ягъни барып җиткән дигән сүз. Ягъни шуны алып укыдың, Аллаһ Тәгаләнең обращениесен син ишеттең. Я әйюһәннәс, эй кешеләр, дип дәшә. Нәрсә ди? Кад җаәткум мәүгыйзатун. Сезгә вагаз килде ди, вагаз. Мәүгыйза, Коръән вагаз. Безгә Аллаһ Тәгалә сөйли, безнең йөрәкләребезгә үтеп керерлек иттереп вагаз. Җир йөзенә кояш караган кебек һәм яңгыр яуган кебек. Икесе дә кирәк шулаймы? Икесе дә кирәк. Коръән, кояш, яңгыр пәйгамбәребезнең сөннәте кебек. Әгәр яңгыр яумаса, уңдырышлы иттереп, җиргә үтеп кермәсә, уңыш юк. Вәгазь, шушы Коръәннең вәгазе, әгәр дә Аллаһы Тәгаләнең сүзе кешенең калебенә үтеп кермәсә, әгәр аның калебе, күңеле ташка әйләнмәгән булса, ташка әйләнгән булса, эш харап, харап. Бу кешегә һидаять юк дигән сүз. Менә җәмәгать укыйбыз җомга саен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтә, Иннәл хамдә лилләһи нәхмәдүһү вә нәстәгыйнүһү вә нәстәгъфируһу. Бу җәмәгать хөтбәне шулай башлаган Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Бер кабиләдән бер кеше килгән, моны җенле дип әйтәләр, өшкереп китим әле моны дип килә Пәйгамбәребез янына. Ул өшкергәч күп кеше терелгән була, терелә торган була. Ягъни сихырдан, күз тиюдән һәм башкалардан Җенләнгән кешеләрне укып өшкерә дә үзләренчә һәм терелә торган була. Моны Мөхәммәдне җенле дип әйтәләр, килеп өшкерим әле дип килә. Әй Мөхәммәд ди, сине чирләгән дип әйтәләр, өшкереп карыйм әле, минем минем шифалы ди, Аллаһ Тәгалә сине терелтәчәк ди. Пәйгамбәребез әйтә, Иннәл хамдә лилләһи нахмәдүһү. Дөреслектә мактау Аллаһка ди. Без аны мактыйбыз ди. Һәм анардан ярдәм сорыйбыз ди. Тегенең колагы үрә тора. Моны сихерчылар, җенләнгән кешеләр әйтә алмый ди. Ул опытный кеше җәмәгать, тәҗрибәле. Нахмәдүһү вә нәстәгыйнүһү. ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا без үзебезнең нәфесебезнең зарарыннан Аллаһка сыенабыз ди. Аннан әйтә: "Мән яһдиһиллаһу фәлә мудилла ләһ". Мән яһдиһиллаһу фәлә мудилла ләһ. Әгәр берәүне Аллаһ Тәгалә туры юлга күндерсә, аны һич адаштыручыны таба алмассың ди. Әгәр берәүне адаштырса, вә мә юдлил фәлә һадия ләһ. Берәүне адаштырса, аны туры юлга кертүчене һич таба алмассың, ди. Һидаятне Аллаһ Тәгалә үзе бирә. Моны эшкерегә килгән кеше шушы сахабә иман китереп китә шушында җәмәгать каршысында. Бу сихер түгел, ди. Күңеленә, шуның бу Коръәндә түгел әле җәмәгать, аның сүзе үтеп кереп калебенә, Калебенә үтеп кереп, калебен җебетә, эретә һәм үтеп керә ислам нуры һәм шушында әйтә әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ дип. Ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулуһу. Шушында иман китерә җәмәгать. Аллаһ Тәгалә хәтта колагы ишетми торганнарны, күзе күрми торганнарны ничек сала күңеленә? Күзе күрә торганнарны Аллаһ Тәгалә сукыр дип әйтә. Колагы ишетми торганнар, күзе күрми торганнарны Аллаһ Тәгалә сукыр дими. Күзе күрә торганнарны сукыр ди. Колагы ишеткән, ишетә торганнарны саңгырау дип әйтә. Колагы ишетми торганнарны ишетәләр ди. Чөнки җәмәгать күзе күрә торган кеше булса, начаррак күрсә, аныкы күзлек белән файда китереп була. Күзлек кия дә, о, яхшы күрә башлый. Яратып бирәләр, я ерактан карый торган, яки якыннан карый торганны. Матур итеп күрә, күрә башлый. Бу ислам. Әгәр җәмәгать кешенең күзе сукыр булса, ничәле күзлек кидерсәң дә, аның күзе күрми шулай бит. Яки сукыр кешегә лампа китереп бир, прожектор. Югалган энәне дә таба ала торган яктылык булсын. Сукыр булгач файдасы юк. Шуның кебек җәмәгать Аллаһ Тәгалә үзе теләгән бәндәләрне, үзе ярата торган кешеләрне сайлап ала, дин, дингә кертә. Туфайл ибн Амр дигән сахабәгә карыйк, җәмәгать. Даус кабиләсеннән, Йемен. Килә хаҗга, хаҗга. Үзләренчә хаҗ кылалар инде мушриклар. Кәгъбәтулланы әйләнергә Мәккәдәге старейшиналар каршы алалар. Әй, Туфаил, без сине беләбез. Нинди хөрмәтле, нинди кадерле кеше икәнлегеңне, нинди әйбәт кеше икәнлегеңне. Боза күрмәсен монда бер безнең бер акылсыз, бер җенләнгән, бер сихерче бер бәндә пәйда булды бит әле безнең шәһәребездә. Әти белән улны аера, ир белән хатынны аера, дусларны бер-берсеннән аера. Тыңлый күрмә, сихерланасың. Тыңлый күрмә, якын килә күрмә, дип әйтәләр. Туфаил әйтә, әле мин ди аның янына барырга да теләмәгән идем. Әле уйламаган да идем, ди. Радияллаһу анһу. Уйламаган да идем, ди. Бу Аллаһ Тәгалә үзе җибәрә шушы кешеләрне. Һәм мин чыннан да шикләнә калдым, ди, сихерлый күрмәсен. Үзе шагыйрь, мәшһүр шагыйрь, кабиләнең шагыйре. Колагыма, ди, мамык тыктым, ди, икесенә дә, ди, ишетмәс өчен, ди. Бардым, ди, Кәгъбәгә. Күрдем, ди, Мөхәммәдне, ди, саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Намаз укый, ди, намазы, ди, безнең намазга ошамаган, ди. Шунда, ди, Йөрим, ди, йөрегән вакытта, ди, үз-үземә әйттем, әй, Туфаил, син бит акыллы кеше, җүләр түгел. Тыңлап кара, яхшы булса, кабул итәрсең, яхшы булмаса, үзең беләсең, син бит җүләр түгел, дип әйттем, ди, үземә үзем, ди. Колагымнан мамыкларны алып тыңлап карадым ерактан, ди. Күңелемә үтеп керде, ди, Коръән укый пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи. Ул намаздан соң өенә кайтып киткәч, аның өенә бара. Өенә кереп, рөхсәт сорап керә өенә һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләмгә әйтә, Мине, ди, монда Мәккәгә килгәч, ди, шәһәр, ди, халкы, ди, старейшиналар, дәрәҗәле кешеләр каршы алдылар, ди, сине тыңлый күрмә, дип әйтеп, ди, кисәттеләр мине, ди. Ләкин, ди, мин сине ишетеп тыңлап караган идем, ди. Бер дә, ди, сихерче кешенең сүзенә ышамаган, ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм каршысында Туфәйл Коръән аятләрен укыганнан соң Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ вә әшһәду әннә Мухаммадан габдуху вә расулуһ дип иман китерә. Дингә керде җәмәгать, исламга керде. Үзенең кабиләсендә бик хөрмәтле кеше булганга күрә, кайтып, баштан үзенең әтисен, әнисен, хатынын исламга өнди. Кайтканнан соң җәмәгать, менә җәмәгать карагыз, ислам диненең кадере нинди. Кайтканнан соң тегеләр бит бу мөселман булып кайтты. Мушрик булып киткән иде гаиләсе яныннан. Мөселман булып кайтты да, әтисенә дә, әнисенә дә, хатынына да әйтә. Иләйкә ганни ди, якын килмәгез миңа ди, сез мушрикләр ди. Әтисе әйтә, әнисе әйтә, ни булды? Мин исламны кабул иттем. Әтисе дә, әнисе дә әйтә, синең динең минем дин, улым. Исламны кабул итәләр. Хатыны да исламны кабул итә. Госел кыеналар, җәмәгать. Менә ничек ислам динен Аллаһ Тәгалә яраткан бәндәләренең калебләренә сала. Ләкин янәшәдәге кешеләр, шулай ук алар пәйгамбәребезнең янында йөреп, аны яшьтән үк белгән кешеләр иман китермәделәр. Шуның өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм нәрсә дип әйтә? Мине күреп, мине күргән кебек, мине күрмичә, минем сүземне ишетеп, ислам динен кабул иткән кешеләргә тубә, ди. Тубә, ягъни җәннәт. Мине күрмичә иман китергән кешеләргә. Менә җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, безнең кулыбызда, безнең калебебездә нинди зур байлык. Шуның өчен шушы байлыкны тагын баетыр өчен, үстерер өчен тырышабыз бит дөньяда тагын да күбәйтергә, тагын да арттырырга. Иманыбызны саклап калу өчен, иман байлыгын бирсен өчен Аллаһ Тәгалә Дән без фарыз намазның һәрбер рәкәгатендә, сөннәт, нәфел намазларның, витр намазларында, төнге намазларда һәрберсендә сорыйбыз, җәмәгать, иһдинә сиратал мустаким дип. Безне туры юлга сал. Без туры юлда бит инде, туры юлда булмасак намаз укымас идек, бер караганда. Ләкин Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз, тагын да арттыра төш безнең иманыбызны. Тагын да ныгыта төш безнең иманыбызны. Әле кайбер ишеткәннәребезне бит үтәп бетерә алмыйбыз. Әле бит без җәмәгать намазына йөри алмыйбыз күбрәк. Әле бит без нәфил уразаларын да тота алмыйбыз күбрәк. Көн, көн саен Коръәнне тотып укый алмыйбыз, күбрәк гафиллеккә бирелгәнбез дип әйтеп. Ә Госман радияллаһу анһу җәннәт белән шатландырылган сәхабә. Төнлә, җәмәгать, кайбер кешеләр гаҗәпләнә, төнлә бер рәкәгать, бер рәкәгать эчендә бөтен Коръәнне укып чыгып бара әле җәмәгать. Бер рәкәгатьтә Госман ибн Аффан, бу сахих җәмәгать. Сахих ялган хадис түгел. Бер рәкәгатьтә Коръәнне укып чыгып бара. Әзрәк озынрак укый башласаң да, ах, ух килә башлыйбыз без. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ничек иттереп намаз укыган төнлә елап-елап һәм яңадан искә төшерик. Ни өчен шушылай азапланасың дигәч, мин шөкер итәм ди Аллаһ Тәгаләгә. Шөкер итәм ди җәмәгать. Менә бу безнең шөкерләребез шушындый дәрәҗәдә булырга тиешле, безнең гамәлләребездә күренергә тиешле. Без шушындый бәхетне өстебезгә йөкләп алган, кадерләп саклый торган, төшеп югалтудан курка, курка торган шушындый кыйммәтле әйберне күтәреп барабыз, ислам дине. Аллаһ субханаһу ва тааля һәр барчаларыбызга да шушы ислам дине белән горурланып, шатланып, аны үзеңнең яраткан әйбер булганга күрә үзеңнең яраткан кешеләреңә дә тагын күрсәтеп, өндәп, шушыны чакырып, шушыларга өндәп, кызыктырып яшәргә Аллаһ субханаһу ва тааля насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируху иннаху хувал гафурур рахим. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وأقيموا الصلاة.